100 ел ул тарих өчен әллә ни зур чор түгел. Ә ләкин шушы 100 елга күпме, күпме вакыйгалар сыйган. Татар халкы үзенең дәүләтчелеген югалтканнан бирле шушы дәүләтчелекне торгызу уе белән яшәп килде. Һәм инде әгәр дә шушы республика барлыкка килгән икән, әлбәттә, зур авырлыклар белән, зур югалтулар белән барлыкка килгән икән, бүгенге көндә без әйтә алабыз, татар халкының киләчәге бар. Менә Мәскәүдә Мәскәү татарларының штабы оештырган чараларда катнашкан вакытта мин аңлатып киттем, сөйләп киттем, ни рәвештә шушы республиканы оештыру барлыкка килгәнлеген. Әлбәттә, җиңел түгел. Җиңел түгел. Күпме газап кичә безнең халкыбыз, күпме үзенең күренекле кешеләрен югалта, ләкин дәүләтчелек барлыкка килә. Шунлыктан без бүгенге көндә әйтә алабыз, без менә шушы Татарстан дәүләтен, татар халкының гомумән дәүләте рәвешендә саклап калуны беренче урынга куябыз. Һәм инде аның өчен, әлбәттә, безнең халкыбыз тупланырга тиеш, берлектә, бөтенлектә яшәргә тиеш. Ничек? Төрлечә, әлбәттә. Бердәмлек иң беренче урында. Икенче урында ул, әлбәттә, безнең үзебезнең телебезне, Саклап калу, динебезне, үзебезнең татарлыгыбызны саклау беренче урында. Әгәр дә шушы эшләрне эшли алабыз икән, әгәр дә киләсе буыннарга үзебезнең бүгенге казанышларыбызны ирештереп, аларны үзебезнең миллилегебезне саклауга күндерә алабыз икән, димәк, безнең киләчәгебез бар һәм чын мәгънәсендә шушы 100 еллык барыбыз өчен дә зур бәйрәм.